Табигатьтә май, күңелдә яз җылысы, бәйрәм рухы. Узган һәм якынлашып килүче бәйрәмнәр белән сезне, хөрмәтле телевизор караучылар. Сабан көннәре телевидениесе 4 май җомга кичендә сезне район яңалыклары белән танышырга чакыра. Студиядә Гөлназ Гатауллина эшли. Бүгенге чыгарылышта сугыш кайтавазы хатларда чагыла. Фронттан килгән хатлар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Саба спортчылары кабат җиңүчеләр рәтендә. 29 апрель көне район күләмендә бердәм өмә үткәрелде. Май бәйрәмнәре якынлашканда районыбыз оешма предприятие учреждениеләрендә эшләүчеләр үз хезмәт территорияләрен чүп-чардан арындырды. Узган елгы яфрак кипкән үләннәрне тырмалап җыйды. Эреп бетмәгән урыннарда кар тараттылар. Явым күп булу сәбәпле җыештыру өчен мөмкинлек азрак булса да, райондашларыбыз тырышты. Барлык коллективлар да бердәм булып табигатьнең чисталыгын кайгыртты. Узган атнада Саба үзәк китапханәсе каршында эшләп килүче Мишә дулкыннары әдәби берләшмәсенең чираттагы утырышы булды. Анда райондашыбыз Фатих Фатхрахмановның яңа басылып чыккан китабы тәкъдим ителде. Фатих абый Фатхрахманов һөнәре буенча агроном җир кешесе. Озак еллар җитәкче урыннарда эшли. Шушы көннәрдә аңа 80 яшь тулды һәм олы юбилейга бүләк булып кайттым яшьлек языма дип аталган шигырьләр җыентыгы басылып чыкты. Төрле темага иҗат ителгән шигырьләр тупланган китап автор өчен генә түгел, шигырь сөючеләр өчен дә бүләк булды. Иң беренче мәхәббәттән башладым инде. Чөнки мәхәббәтсез тормыш юк. Һәр кайда да җырда да бөтенләй, китапта да шушы иң беренче мәхәббәттән башладым. Яшьлек чоры, балалык чоры, үткән еллар, үткән юллар, бөтенесен шушында топладым. Соңгы елларда язылганрак күбрәк кирде инде. Башта язган шигырьләрем күп түгел. Менә шуларны дәвам итеп, шушындый бер китап чыгарырга уйладым. Бу китапта инде әйткәнемчә гел мәхәббәт кенә түгел, тормыш итү ниләре язылган инде бөтен гомер юлы, үткән гомер юллары хакында, тормыш итү хакында язылган. Ничек балалар үстерү, минем 5 балам бар менә. Аллага шөкер, менә алар белән ничек тәгәрәшеп үстек, тәгәрәшеп алар үсте минем янда. Менә шуларны исбатларга тырыштым инде. Фатих абыйга 80 яшь тулуга ышанасы да килми. Тик елларны алдап булмый. 1938 елда туган автор иҗатында Бөек Ватан сугышы темасы аерым урын тота. Сугыштан имгәнеп, гарипләнеп кайткан әтисе, башка сугыш корбаннары истәлеге дә китапта чагылыш тапкан. Әти сугышка киткәндә 41 елда мин 38 ел үзем. Мин 3 яшьтә калганмын. Ул инде хәтсез генә әтине белә торган вакытымы, авырлыкларны күрә торган вакыт. Ул вакытта ачлык, ялангачлык хөкем сөрде бит инде. Кытышкыш, юклык. Менә шулай итеп, аңа биргән урыннарым күп. Җиңү алып килде яз. Җиңү алып килде язлар 72 ел элек. Җиңеп кайтты фронтовиклар зур авырлыклар күреп. Ялтырый орден медальләр яктыртып дөнья күген. Тик бик азы исән кайткан миллионын йоткан үлем. Киткән чакта әти безне бер кочаклап сөйгәнсең, озакламый мин кайтырмын, көтегез сез дигәнсең. Юк, кайтмадың. Бик күп еллар исәндер ул дисәктә, таң җилләре китермәде, хәбәреңне көтсәктә. Кайтып килерсең күк тиеп, үзәк үзелеп көтте. Күпләр кайтып, син кайтмагач, өмет бөтенләй бетте. Син кайтмагач, әти бәгърем, эй, кителде күңелләр. Сугыштан соң авыр булды, синсез узган гомерләр. Авырлыкларның барсында халык белән күтәрдек. Иле белән шундый булгач, булды инде түзәрлек. Гомер буе әйтә алмады әти сүзен балалар. Әтиләре булганнардан көнләшеп йөрде алар. Инде сугыш афәтләрен Ходай бүтән бирмәсен. Күргәннәре баштан ашты, башка беркем күрмәсен. Бөек Ватан сугышы темасы күтәрелгәч, башкалар да әңгәмәгә кушылды. Шигырьләрне тыңларга бик тә яратам. Җырларга да бик тә яраталар. Әтием минем 41 елны сугышка киткәндә миңа 5 яшье. Әтиемнең тез башына утыртып, сикертә, кызым, син җыручы булырсың дигәне әлдә исемдә. Минем әтием бик оста җыручы булган. Мин үзем бик белмим ансын. Аны гел Рәшит Вахапов белән тимлиләр, бөтен авылыбыз. Бик оста гармунчы сеңлесе дә бар яны Казанда. Алар вафатлар инде, мәрхүмнәр хәзер. Менә шуннан соң мин үзем җырладым, Аллага шөкер. Мин теге шигырьләр язмыйм инде. Әзрәк менә әти кайтмады, без кыз бала ятим үстек. Безнең әни дә булмады, әнине дә ел ярымга утыртып алдылар. Без 3 кыз өйдә тордык. Апама 16 яшье, миңа 13 яшье, сеңлебезгә 8 яшье.
Анебез жыл түрмәгә эләккәннән соң 8 ел утатканнары ел ярымнан кайтты. Кечкенә сеңне безнең яшь булганлыгы аркасында комиссиягә эләгеп кайтты инде. Менә шул мин бала чакта ятимлек булганнарга әзрәк шундыйлар, әзрәк үземчә язгаладым дип әйтәм инде менә. Аларны буларга күрсәттем инде мин. Әзрәк шул мөнәҗәтләр язгаладым инде берничәне генә. Шул 38 яшында армияга китте дә үлеп калды. Менә аны алып менгән үзебезнең авыл кеше Сабага ат белән менеп киткән әлдә хәтерлим. Әтинең тулып киеп утырып менеп киткәнен. Шунда менгән вакытта да шул ат белән менгән авылыбызның Хәсән абыйга әйткән инде, "Эй, бу каяк җибәрсәләр дә риза булыр идем, суслан ергә эләкмәсәм ярар идем" дип. Менә шуны безгә төшкәч Хәсән абый әйтте инде. Ну, әти китүгә суслан ергә эләгеп 38 яшында шунда үлеп калды. Менә шулай истәлекләрне яңартып, кайттым яшьлек язма китабын тәкъдим итү башланып китте. Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Лейсан Билалова Фатих абыйны олы юбилей һәм китабы басылып чыгу белән тәбрикләде һәм истәлекле бүләк тапшырды. Башкалар да Фатих абыйның китабы басылып чыгуга сөенүләрен белдерде. Бик тә якын. Һәрберсе белән танышып барам. Без менә инде айга бер шушы китап чыгаручылар белән чыгармаса чыгарачаклар, язып торалар. Алар белән дә очрашабыз, теге бер уртага салып сөйләшәбез. Һәрберсенең чыгасы шигырь китапларымы, мондый китапларымы алдан таныш, шул чыга дип көтеп торабыз инде. Һәрберсе белән дә. Бик әйбәт үзебезнең районда гына менә хәзер күпме китаплар чыгып тора. Яз нәшриятында басылып чыккан Кайттым яшьлек язма китабы тиз арада үз укучысын табар дип ышанабыз. Фатих абыйга исә исәнлек, иҗади уңышлар, гаилә бәхете телибез. Бер гаиләдә буыннан буынга күчеп килә торган кадерле ядкәрләр була. Сатыш авылында яшәүче Әбүбәкеровлар гаиләсе өчен ул Әбүбәкер солдатның фронттан язган бердән-бер хаты һәм үз куллары белән ясаган көнкүреш кирәк-яраклары. Быел илебез Бөек Ватан сугышында җиңүнең 73 еллыгын бәйрәм итәргә әзерләнә. Һәр җирдә әзерлек эшләре бара. Сатыш авылында яшәүче Әбүбәкеровлар гаиләсендә бу көннәрдә сугыштан кайтмаган бабалары Әбүбәкерне искә алалар. Аның бердән-бер хатын кат-кат алып укыйлар. Әбүбәкер үзе Сатыш авылында туып үсә. Фатиха исемле кыз белән гаилә коралар. Сугыш башланганда 4 балалары үсеп килә. Ленинград өлкәсенең Волхов фронтыннан язган бердән-бер хаты бүген бу гаилә өчен бик кадерле ядкәр. Ул хат гарәп хәрефләре белән язылган. Әбүбәкер солдат аны Актаныш ягы кешесе Ногманга әйтеп яздырган. Бу хатны Әбүбәкернең улы Исхакның тормыш иптәше Зөһрә апа башта Сатыштагы 1910 елгы Мәликә бигә укыттык. Аннары Әтнә кодагыйның әнисе хәзерге хәрефләр белән язып бирде ди. Моны Әтнә кодагый ничәнче елгы булды икән шуны сорамадым. Ул әби үлде инде хәзер. Кодагыйның анасы я, менә кодагый безнең Исхак белән бер яшәт 36 елгы я. Ул кодагый исән. Әнисе үлдин. Оннары менә үзебезгә укырга дип шушыны күрсәттердек. Гел укып торасы килә бит инде аны. Шушы бер истәлек бит инде ул. Әбүбәкер солдатның бердән-бер хатын башта улы Исхак бик кадерләп саклый, аннары хат аныгы Рамилгә күчә. Күпме еллар үтсә дә, хат таушалып бетсә дә, аны укыганда күз алдына яшь, көчле Әбүбәкер солдат килеп баса. Сезгә хөрмәтле вә гыйззәтле булып торучы хәләлем Фатихага безгә хәләлең Әбүбәкердән бик сагынып, бик саргайып, хәтта бер күреп сөйләшергә зор булып, күптән күп сәлам җибәреп калам. Һәм дә Госман улыма сәлам җибәреп калам, һәм дә София кызыма бик күп сәлам. Һәм дә Исхак улыма бик күп сәлам. Һәм дә бабай белән әбигә аермыйча күп сәлам җибәреп калам. Хәзер дугаларымны җибәреп калам. Безне сораганнарга, дус ишләргә бик күп сәлам. Мин хәзер Ленинград областында Ленинградка 70 чакрым шамасы урман сазлыкта татарлар, башкортлар, урыс, чуашлар белән бергә ятабыз дигән.
Саслангирда булганда бер килеп китә алмадың. Вакытың булмагандыр инде. Сәбәбен айрып язарсың. Безнең торган җир Волховский район янында, Кара урман, сазлыкта. Тан башка бер нәрсә дә күренмәй. Бу хатны язучы Октаныш районы Ногманнан күп сәлам. Җибәреп калам, шушы адрес белән язырсыз хат дигән. Бик күпләр кебек, Әбүбәкер дә сугыштан исән-сау әйләнеп кайта алмый. 13 ел бергә яшәп калган хатыны Фатыйка аны үзе үлгәнче, бәлки кайтыр әле дип көтә. Сугышка кадәр балта стасы булган Әбүбәкер ясаган кичкенә сандыкларны да бу гаиләдә кадерләп саклыйлар. Ул әйберләрне әле дә көнкүрештә кулланалар. Әле Әбүбәкер бабайның ясаган менә бәләкәй сандыгы минем якта тора. Истәлек тора. Әбүбәкер бабай ясаган лар тора. Әйе, әле шушыңырсы шкафына тикле тоттык. Истәлек дип сакладык. Бу көннәрдә Әбүбәкеровлар гаиләсе бигрәк тә Зөһрә апа Хәтирәләр белән яши. Әбүбәкер солдатның бүгенге көндә исән-сау кызы Суфия апа да кадерле кешеләрен, изге җаннарны дога белән искә аладыр. Әбүбәкер солдатның хаты исә буннарны тоташтырган бик кадерле ядкәр ул. Тормышлар бик әйбәт, үзем генә картаеп киттем. Килдебәк авылында яшәүче Мутахара әби Сабитова әнә шулай дип матур гына үзенең яшеннән зарланып алды. 3 май көнне ул 90 яшен билгеләде. Сезне 90 яшьлек юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Игелеген, бәхтен күреп, сау сәламәт, рәхәтләнеп, дөнья рәхәтендә яшәргә. Үзенең шатлыклы көнендә Мутахара әби район җитәкчелегеннән матур тәбрикләүләр кабул итеп алды. Бөтен гомере авыр эшләр белән сугарылган гади авыл әбисенең хезмәтен үзен олылап килүчеләргә күңеле булды аның. Туктар авылында туып үскән юбиляр бик кечкенәдән тормыш арбасына җигелә. Эшләгәнгә эш язган диләр бит. Гомерем буена өйрәнмәгән һөнәр, башкармаган эшем калмады ди ул яшь вакытларын исәпкә алып. 4 классны бетергәннән бирле эшкә тотындым. Мин яшь дип тормадым. Күршебездә бер абый кеше инде комбайнда эшләдерие. 5 классны укымыйча җир комбайннан солам ташлатырга кирдем. Шунда эшләдем. Бөек Ватан сугышы чорында һәм аннан соңгы елларда да авыр хезмәтләрдә эшләргә туры килә. 2 кыз урман кисәргә 44 елның көзеннән урман кисәргә җибәрделәр. Опаралар, моннан куып чыгаралар, тегеннән кире кайтарып куяралар. Шулай да бик күп изалангачтан 2 хатын үз өстенә алып, мен бутак җыеп, утын ярып торучы булып эшләдем. Аннан чыктыкта 2 ел 2 көз эшләдем. 45-нче иптәш кызым белән сөйләштек тагын. Мәйтәмәдә булмый бу. Икенче эш сырык бик каһәрләнәбез, урман авыр. Комбинат рөхсәте язу алып председательдән комбинатка бардык 45-нче елның гыйнварына. Шуннан анда барып кергән детсад балалары диләр инде безгә. Ипләп эшкә алдылар документлаштырып. Анда кергәнем тагы үгез җигәргә куштылар. Мин колхозда җиңел эшләмәдем. Ат җиктем, үгез җиктем. Шунда эш эшләдем. Анда 45-нче елның 5-нче гыйнварыннан комбинатта эшли башладык. Комбинатта шырпылар төзегәннән соң мине 46-нчы елның җәендә шүлмәк сугарга ясадылар, шүлмәк ясадым. Авылга китеп кайткачтан кирбич заводына кире барып кергәнем, анда приста эшләдем Глинамалкада. Шуннан икенче җәйгә чыккачтан колхозга алдылар, сорап колхозда 8 ел умартасы булып эшләдем. Тормыш иптәше Мәҗит абый белән дә кавышулары бик кызык була аларның. 62 ел бергә яшиләр, 3 кыз, 2 улга гомер бирәләр. Икесе дә колхозда эшли. Мутахара әби соңыннан колхоз идарәсе бинасын җыештыра. Шуннан лаеклы ялга китә. Мәҗит абый 10 ел элек вафат булган. Юбилейын балалары, онык-оныкчыклары, туганнары янәшәсендә каршылый әбиебез. 46-нчы елның гыйнварында
Meni itik korarga düştüler. İtik basışıga. Meni eni bilen gine turgan, eni bir jirge de jibermedi. Şuna itik korarga olup düştüler degen koytarga jirlerine çıktım. İtiklerini olup ot jigep koyganlar. Ot bile ben girebiz, otka dip ettiler de hemen otka oturup oruç salamı tüyegen şu oruç salamına bastırdılar da Kildebek yolunu alıp gittik. Babay firmada işledi. Yeş senek ol sileşe bilmeydi. 10 tenke oksak neyi de bilmedi. Okumagan bir kişi. Bik zor gövdeli, bik ülken küngüllü kişiye. Şundan ağır bir okutuşuna belirşip kartı okutuşuna oksa sanarga üretip familiyasını kuyarga üretip mene şundan beri şu şekilde bakalım yaşayayım illi 6 yılının dekabirinden beri. Кызганыч бала хәсрәте ачысында татырга туры килә. 2 кыздан бер улын җирли. Әмма язмыш биргән авыр сынауларга бирешми Мутахара әби. Тормыш авырлыгы да сындырмый аны. Күзләр тимәсен, субханалла, бик тере, сүзгә оста, шаян, көр күңелле. Әле дә булса йорт-кура тирәсендә бөтерләргә ярата диләр балалары аның турында. Төпчек улы Әхмәт белән бергә тату гомер кичерәләр. Туганнарын, онык-ыныкчыкларын кунак итеп, туганлык җипләрен саклап яшиләр. Әни сине бәйрәмең белән тәбрик итәбез. Сиңа тыныч гомер, исәнлек, саулык, Аллаһ көндә автомыйча яшәргә насыйп итсен бергә. Безнең әни бик таләпчән, бик эшчән, бик тырыш хатын булды. Ул безне бик нык тәрбияләде. Авырлык тормышларым ортта калды. Бик канәгать, бик рәхәт тормышка чыккач, кортайып киттем. Кортлыктан да шәкәй бер юк икән, авыртуга да бирешмәдем. Мин утын кестем, утын ярдым, нинди авырыш бар, монда да үгез җигеп бердем әле. Балчык ташыдым. Яшәргә саулык, сәламәтлек, тынычлык белән булган дөньяның рәхәтен күреп яшәргә насыйп итсен. Һәр барчасына миннән теләк шул. Мин күп эшләргә туры килде, күп яшәргә туры килде. Барысын да күрдем, канәгать булдым. Һәр барчагызга шушы айтып, мине эшләгәнемне онытмыйча, иткән хезмәтемне белеп, килүегез өчен зур рәхмәт. Һәр барчагызга саулык, сәламәтлек, тынычлык белән автомыйча яши торган гомерләр бирсен. Минем теләгем шул. Әле алда тагын хәерле гомерләр бирсен Ходай үзенә. Саулык белән якыннарының кадер-хөрмәтен тоеп, тагы да шатланып, башка борчу хәсрәтләр кичермичә яшәргә язсын. Узган атнада район мәдәният йорты спорт залында өстәл теннисы буенча республика чемпионаты һәм беренчелеге уеннары узды. Чемпион исемен алу өчен физик мөмкинлекләре чикле гражданнар көрәште. Сәламәтлекләре шикле кешеләрнең спортка омтылышы искиткеч. Нәкъ менә алар тормышта ни генә булуга да карамастан булган хыялыңа ирешеп булганлыгын исбатлап күрсәтәләр. Безнең районда да спортка тартылучы инвалидларның саны артканнан арта. Уңышлары да бар. Республика күләм спорт чараларын үзебездә үткәрү шуның нәтиҗәсе. Ярышка килүчеләрне башкарма комитетының аппарат җитәкчесе Марат Каримов сәламләде. Дәрәҗәле кунаклардан Татарстан инвалидларның физик культура һәм спорт җәмгыяте рәисе Фәрида Сафиуллина, 2006 елгы Паралимпия уеннары чемпионы Ирина Полякова да бар иде. Спортчыларның уңышка ирешүендә мөмкинлекләр тудыруда ярдәм итүче район җитәкчелегенең дә өлеше зур дип саный Фәрида Сафиуллина. Именно Советский район очень много делает для того, чтобы инвалиды всех категорий принимали участие в спортивных соревнованиях. Именно Советский район является передовым в спорте среди инвалидов. Ну, я думаю, и среди здорового населения. Большое вам спасибо за то, что вы все это делаете для своего населения, для советского народа, который становится все крепче, крепче и крепче. Инвалидлар арасында өстәл теннисы буенча республика ярышлары Сабада инде берничә тапкыр уза. Татарстанның шәһәр һәм районнарыннан 36 спортчы көч сынашырга килгән. Биредә спортчыларга җылы мөнәсәбәт, шөгыльләнү өчен шартлар, инвентарь бөтенесе дә югары дәрәҗәдә. Инвалид булу хөкем түгел, тормышны яратырга кирәк ди бу ярышта катнашучылар.
Шулай итеп, инвалидлар арасында стел теннисы буенча республика уеннары нәтиҗәләренә күз салсак, сабалыларның күп кенә призлы урыннар яулавын күрербез. Нияз Шаманов, Гөлназ Исмагыйлова, Рамил Мөхәммәтҗанов, Расим Тимиргалиев, Алсу Нигъмәтҗанова, Фаил Шафигуллин, Галина Гарахабатченко, Раил Галиякбаров, Рамил Владимиров, Абгариян Артур, Владимир Богдановлар үз категорияләрендә 1-3 урыннарга лаек булдылар. Ярышлар вакытында мәдәният йорты сәхнәсендә Кояш кызы Ләйсән Зарипова зумба биюе буенча мастер-класс күрсәтте. Шул рәвешле ярышта катнашучыларга яхшы кәеф бүләк итте. Волейболчы егетләр командалар арасында ниһаять төп җиңүче билгеле булды. Кичә Саба спорт мәдәният үзәгендә волейбол буенча хезмәт коллективлары һәм авыл җирлекләре ир-ат командалары арасында район чемпионатының суперфинал уеннары узды. Биредә финалга чыккан район командалары көч сынашты. Суперфинал нәтиҗәләре буенча 3нче урында Сабагаз командасы урнашты, 2нче урынга Мишән егетләре лаек булды, ә төп җиңүче һәм 1нче призлы урын иясе булып Курсабаш уенчылары танылды. Җиңүчеләрне Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге башлыгы Ирек Гариповлар тәбрикләде. Узып баручы көннәр менә шундый яңалыклар белән сугарылды. Барлык ветераннарыбызны якынлашып килүче җиңү көне белән котлыйбыз. Дөрес, аларның сафы елдан-ел сирәгәя. Чит җирләрдә башларын салган, фронтта, тылда җиңү көнен якынайтуда зур көч куйган, тыныч тормышта да илебезне күтәргән, әмма инде хәзер вафат булган ветераннарны баш иеп искә алабыз. Рухлары алдында рәхмәт әйтәбез. Исәннәрне кадерлик, үлгәннәрнең каберен белик. Атна информацион тапшыруы тәмам, алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Очрашырбыз.